Барыгызга да сәлам. Мин Зилия Мөбәрәкшина һәм бүген без журналистикада кара пиар турында сөйләшербез. Яшерен батырын түгел, журналистикада төрле һөнәр ияләре бар. Ул филолог та булырга мөмкин, ул укытучы да булырга мөмкин, гомумәндер икътисадчы, яисә спорт өлкәсендә белгечме һәм башкасы. Әмма дә ләкин журналистлар үзара көндәшләр булып торалар. Хәтта ки бер редакциядә эшләгәндә дә, теге бу темага беренче булып тотыныр өчен, син ул теманы күреп, баштагылардан алдан яза башларга тотынырга тиешсең. Ә инде шоу-бизнес өлкәсендә килгәндә, аны төрлечә яктыртып була. Кара яктан яктырткан журналистлар бар. Инде яхшы гына, гадәти, адекват, нормаль яктырткан журналистлар да яхшы гына эшләп килә. Ә шоу-бизнес өлкәсендә кара пиар кирәкме соң? Инде яшерен батырын түгел. Кара пиар ярдәмендә үзен пиарлаган журналистлар байтак. Теге бу артистны ул хурлап яза, мәсәлән, үз фикерен белдерә, ди. Ләкин ул фикер асылда бер тиенгә дә яраксыз булып чыга. Ул фикер нигездә халыкта ширканы уята торган фикер булып чыга. Һәм белә торып, шундый уенга, хәйләгә барган журналист үзен бер тиен очсыз фикер белән пиарлый булып чыга. Менә мондай адымга барган журналистларны, үзен, белмим, бәлки шәхес дип тә санаган кешеләрне мин ничектер хөрмәт итмимме, ничектер ширканам алардан. Андый адым белән үзеңне таныту, белмим, кирәк түгел. Кирәк юл түгел дип саныйм. Чөнки синең милләтең татар. Татарлар шундый пычрак адым белән үзен танытамы? Я әйтеп карагыз, нинди галим, нинди фикер иясе татар кешесе булган үзен менә шундый начар яктан таныткан икән. Белмим. Андыйлар дөньяда булмагандыр. Ә инде менә мондый көнләшеп үзеңне фикер иясе булырга, кылынырга маташкан кешеләрне гафу итегез, мин кабул итә алмыйм. Мин андыйлардан ширканам һәм мискин дип кенә куям. Чөнки аларның әле фикерләү миендә фикерләү функциясе эшләнеп бетмәгән. Ул дөрес фикерли белми. Ул нәрсәне ярый, нәрсәне ярамый икәнен белми. Гадәттә журналистлар бер шәхес белән аралашканда аның яхшы яисә кимчелекле якларын сораша. Герой яшерен батырын түгел, онытылып китеп сиңа барысын да сөйләп ташларга мөмкин. Әмма дә ләкин чын журналист аны эшкәртеп, урысча әйтмешли фильтрдан чыгарып, халыкка тәкъдим итәргә белергә тиеш. Ләкин кайбер журналистлар моны эшли белми. Кайбер журналистлар журналистикага имеш яңалык кертәм дип моны исеннән чыгарып калдыра. Һәм шушы гайбәт сүз сату уңаеннан үзләрен пиарга чыгаралар. Мондай күренеш миңа кызганыч булып тоела. Гафу итегез, мин андый яклы түгелмен. Һәм мин андый кешеләрне урап кына үтәчәкмен. Андый булу ул инде үз дәрәҗәңне дә төшерү дигәнне аңлата. Андый була күрмәгез берүк. Журналистикада мондый кара пиар чәчәк атарга тиеш түгел. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Минем каналга язылыгыз.